Бүгін Россия Федерациясының отқазанған Татарстан Республикасының халық артисткасы Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты милли сәхнәбезнең якты йолдызы Наилә Гәрәеваны соңгы юлга узаттык. Татар театрына 60 елдан артык фидакар хезмәт иткән артистны кунакларыбыз белән бергә искә алырбыз, уйнаган спектакльләрнең үзекләрен карарбыз, ул катнашкан тапшыруларны да хәтердә яңартырбыз. Evvelki şey bulalmayın. Bir vakitte de. İştesin. Telefonlarını şükür şükür. Düge Allah'a şükür. Kozlarım bile yuvaldı beni. İzli canım çıkayım da. Biz Seyit Baktor'un şojeresini düzüyoruz. Nasılsın o şojerem? Родословное дерево. Да. Да. Ne bir söz dedeşmi? Kirler alar. Kirekli sözlüğünü eyte. Da. Sen ömür boyu beni yaratıp yaşadın. Көрсетмеске тырышсам да, сезейдім bitmeyді. Qoya indi qaşıq sizdiriu. Ул хикмәтнең әттиен икәнлегенә төшендем. Qoyan ничек үзем дә белмим. Ondan sonra biraz tanışlandım. Soradım үзеннән. Синме бу дидем. Аныкына тавыш ишетелмәсәм дә кемдер әйе кебек дигән булды. Ката урдан соң кичә, ягъни 28 ноябрь көнне яраткан халык артисткабыз Наилә Гәрәева вафат булды. Бүген татар җәмәгатьчелеге аны соңгы юлга озатты. Әсхат абый, сездән башлап җибәрәбез. Ничә ел бергә эшләдегез Наилә апа белән һәм уртак спектакльләрегез нинди булды? Театрга килгәч 76 елдан бирле бергә эшләдек. Инде менә бер 16 ел бер йортта тордык, бер йортта яшәдек. Уйнадык, улыбыз өйләнә, без аерылабыз. Ул минем әнине уйнадылар, алар Ренат абый белән әти әнине уйнадылар. Аннан соң әни килде дә уйнадык. Менә мәхәббәт турында сөйләшик тә уйнадык, шулай бергә уйнадык, бергә яшәдек. Бакчада безнең йорт эчендә бакча бар. Шунда очрашкач сөйләшеп утырайык. Хисмәт килеп утыра әле, сөйләшик әле. Инде телевизордан берәр тапшырып булса, Хисмәт, карыйсыз монда Булатны күрсәтәләр, я Хисмәт, үзеңне күрсәтәләр, карыйсыңмы? Ай әйбәт дип шулай шалтыратып. Менә вакытында күрә дә, вакытында шалтырата да, шулай шундый. Инде йортта сөйләшеп утырганда театр тарихы, кайларда ничек жүргәннәр, алар бит инде 62 ел хезмәт итү дәврендә нинди генә җирдә булмаганнар, элек бит әле гастрольгә чыгып киткәч, зак йөргәннәр алар, 2 ай йөргәннәр. Bütün нәрсәне искә төшерәләр. Яннар 78-79да без бергә йөрдек. Менә 78дә Сүнгән йолдызлар һәм дә Диләфрүзгә 4 кияү белән без Бамга кадәр барып җиттек. Һәм бу Диләфрүзгә 4 кияүне Иркутскида телевизорга төшерделәр. Запись ясадылар. Мине утырттылар. Тегендә басып торырга кирәк бит. Каян менә Наилә апа чыга, кнопкаларга басып торырга кирәк. Мине шунда утырттылар. Каян чыга, каян йөри, Диләфрүзгә 4 кияүне белгәч, аның шәчләренә, менә шундагы операторлар шәчләренә гашык булганнар. Озын тулым, һәм дә көлеп җибәрә, килеп чыга, шушындый матур Наилә апа. Сколько лет ты? Мәйтәм, молодая, сколько лет? Анда урысча сорашалар, мәйтәм, молодая, бүтән сүз әйтмим. Чыгып килә инде сразу. Менә бу ишектән чыга, моннан чыга, менә шундый. Без Бамга кадәр барып җиттек, бу 78 ел, шундый матур гастроль булган иде. Әйтәм бит, менә безнең күңелдә әни булып калачак инде ул. Бакчада утырганда да минем әти әним алдан киттеләр. Менә без аның белән сөйләшеп, шулай үзенең оныгын Йосыфны искә менә әле өйләнми, менә өйләнсен, фәлән мин күрсәм дип менә шулай. Әниләр бит инде балалар өчен кайгырталар. Әле балаңның баласы балдан татлы булгач, тагы да менә аны да кайгырта. Анда bütün нәрсәне сөйли. Театр турында да кайгырта, менә репертуарын, башкасын.
Без әле аның ана театры өчен ана булу турында аерым сөйләшербез. Әлегә яңартып аласы килә менә сәхнәдә соңгы чыгышын, чөнки аның турында тулы канлы гомеренең соңгы көненә кадәр сәхнәдә булды дип әйтергә була. Бу әлбәттә артист өчен зур бәхеттер. Луара ханым, мөмкин булса сезгә сорау. Менә шушы соңгы уйнаган спектакльнең күрешүе кешесез дип беләм, һәм соңгы очрашуыгыз да шунда булган. Бераз хәтердә яңгыратыйк әле ул көнне. Шулай булды шул. Без инде театрда өлкән буын артистларын хәзер сирәк күрәбез. Алар килгәндә күңелдә бер шундый рәхәтлек, бәйрәм була. Найлап уйнаган көннәрдә ул көндез үк килә торган иде. Менә 17 октябрьдә көндез гадәттәгечә без үзебезнең буфетта чәй эчеп шулай сөйләшеп утырдык. Әмма аның кайфы бик начар иде. Хәлсез иде. Авырыйм әле дип. Һәм мин инде ничек кенә уйнап чыгар икән шундый төп рольдә 2 сәгать буе сәхнәдә дип борчылдым һәм кич белән залга күз ташладым да кердем дә сәхнәдә шаккаткыч менә артистның шулай үзгәрә алуы бөтенләй башка Найлапа. Анда инде чәчләрдә ясалган киемнәр дә сәхнәнеке һәм ул ана образын уйнады. Менә нәкъ моннан 8 ел элек премьерада ничек булган? Шулай итеп уйнап чыкты. Мин ахырга кадәр утырдым. Бер сизенү булды микән. Аннан мин аны сәхнәдән каршы алдым. Гримеркасына озата бардым, комплиментлар әйттем. Күңеле булды, елмайды. Шулай инде сәхнә бит ул көч бирә диде. Бу аның әлбәттә көч тә бирә сәхнә, ләкин ул көчне ала да торгандыр. Менә шул соңгы көче белән ул шушы соңгы кичне уздырган булып чыкты. Бүтән ул театрга килмәде. Соңгы спектакль, соңгы кич, һәм мин шул көнне, менә бу инде тарихка кирип калырдай шушы спектакльне карап кала алганыма тамашачы булып, шаһиты булып сөйнәм хәзер. Без бит инде бала чактан радио спектакльләрдә аны тыңлап, аның матур аһәңле тавышына сыкланып, гашык булып, аның искиткеч кабатламас көлүләрен тыңлап үскән буын һәм аның белән бергә менә шулай озак еллар эшләү ул үзе бер язмышның бәхете дип саныйм. Аннан әле тагын соңгы сөйләшү булды 18 ноябрьдә аның туган көне кутладым. Аның әле өмете яшәүдә, күрешүдә иде. Ул әле Рифкат Бикшәнтәевнең яраткан кешесе гомер буена февраль башында 100 еллыгы була. Менә аны уздырырга ничектер, бәлки Бәрәскәгә туган авылына кайтырбыз дип менә шуларны әйтте, чөнки ул Әтнә ягын Бәрәскәне үзенең туган ягы шикелле күрде. Кешеләрен яратты, анда гел кайтып йөрде, хәтта менә узган ел гына Коръән ашы уздырды ул анда Рифкат абый хөрмәтенә, менә бик ярата иде шул якны. Гомумән, ул безнең исебездә колакта һаман аның тавышы яңгырап тора, һаман әле ияләнеп булмый, кабул итеп булмый әле менә бу зур югалтуны. Чөнки ул гаилә кешесе кебек иде инде. Менә гаиләдә туганның үлеме ничек авыр булса, менә гаиләдә нинди ди соң, менә рөхсәт итсәгез, ул килә иде бит инде безгә дә, ТНВга да интервьюларга, һәм ул һәр вакыт шундый затлы, зәвыклы иде, һәм әйтерсең ул менә сәхнәдәге кебек үзен тота иде. Ә менә театр эшендә, шул гримеркаларда, гади тормышта нинди иде соң ул? Венера ханым, бәлки сез әйтерсез, сез бит әле аның укучысы да, ул сезнең остазыгыз да. Менә әле Әсгать Луара ханым сөйләгәнгә гел кушылып, өстәмә нәрсәдер әйтә, менә һәрбер сүзен хуплап әйтәсе килә име. Бәрәскәгә кайтканда чынлап та үз туган ягына кайткан кебек кайта иде. Шулкадәр ярата иде ул авылны. Кешеләрен хөрмәт итә иде. Менә авырып ятканда да аңа тегәндә ул авыл кешеләре шалтыратып хәлен белешәләр. Ул шулкадәр сөенеп, шул телефоннан сөйләшкәндә шулкадәр сөенеп аларны рәхмәт сүзләрен әйтеп кабул итә иде һәрберсен. Инде менә Найла апаның менә сәхнәдә һәм сәхнә артында нинди булуын чагыштырып караганда, ике төрле дә дип әйтеп була, һәм бер төсле дип әйтеп була, чөнки Найла апа ул гомумән тормышта сәхнәдә дә бик таләпчән иде ул. Үзенә карата һәм бездән дә шуны көтә иде.
янындагы партнерларыннан. Сәхнә артында да, мәсәлән, менә мин бит инде аның укучысы. 1979 елда без менә бер төркем яшьләр Марсель абый җыйган курска килдек. Ул вакытта Марсель Хакимович Наил апа әле яшь, 39 яшьтә генә булган икән. Без ул үзебезнең яшьлегебез белән аны аңламаганбызда инде. Ул бөтенләй яшь булган икән. Ул вакытта Наил апа театрның ничәнә дистәләп еллар репертуар, лирик героинь буларак репертуарын тоткан актриса, кисәк кенә теге бер төркем яңа яшь артисткалар килгәч, ничектер эшсез калды. Марсель абый Наил апа шул кадәр теге сәхнәне менә ул ярата иде, аның эшсез каласы килмәде. Марсель абыйны шуны күреп, имә аңлап аның хәлен. Курска аны безгә педагог итеп алды. Һәм аның беренче менә шул тәҗрибәсе шул иде. Безнең курста хәтта аның улы Фәрид Бикчентаев та. Тагын кемнәрне укытты, моны без рекламадан соң белербез. Данил Салихов менә ул хәзер драматург танылган драматург. Мөнир ханым, сез хатирәләрне барлап торыгыз, без кыска гына реклама карабыз. Наил апа Гәрәева турында хатирәләрне барлыйбыз һәм әйдәгез аның чыннан да бер якты булган һәм күпләргә чыннан да аңа иң нык туры килә торган рольләрнең берсе булган Әни килде спектакльнән өлешендә үзекне карап алыйк әле. Әни, ятып тор әле, сиңа борчылырга ярам, әни. Кирәк, балам. Мин күп яттым инде. Ул да ятуларым тагын да күбрәк. Раз басып торасым килде. Менә сез минем белән 3 ай буена курчак уйны уйныйсыз. Янәсе, әни карт кеше, ничек ялганласак та ышана. Һәм мин сезне ялганнарыгызны белеп, сизеп торам. Сәйәрнең хатыны Рима нинди практикада икәнен дә, ничен кеше өендә ятуымны да, авылга ничен җибәрмәүгезне дә, Хафизымның ничен кайтмавын да, барсын да белеп сизеп торам бит мин. Ана кешенең колагы ишетмәсә дә, йөрәге ишетә. Ана образын сәхнәдә гәүдәләндергән артистка ул, һәм сәхнәдә генә түгел, ул театр эчендә дә әни иде кебек. Бәлки мин ялгышамдыр. Сез моны туя идегезме? Шулай иде. Хәтта минем әни минем белән курсаклы булган вакытта мин Наил апаның үзенә дә әйткәнем бар. Мин сезне әни карнында ук тавышыгызны ишетеп үскән бала дип. Бу ничек була 72нче елда менә Луар апа әйтеп китте. Әсхат абый белән Диләфрүзгә 4 кияү спектакльдән Улы Мәңгәргә гастрольгә киләләр. Һәм әни шунда Наил апаның тавышын ишетеп мин тегендә тибенгән сайын сыпыра торган булган. Менә шул тавышы мине укырга кергәч тә озатып барды. Беләсезме ничек? Безне Марсель абый Сәлимҗанов белән Фәрид Рифкат Бикчентаев укытты бит инде. Наил апа безнең показ алдыннан була торган өстәмә күрсәтүләргә кереп утырадыр. Залда инде тынлык, көлә торган җирдә бер кеше дә көлми. Шунда Наил апа инде әниләр кебек безгә дә теге ярдәм булсын дип дип көлеп куядыр инде. И бер шунда эштән генә рәхәт буладыр инде. Теге җитди өзекләр уйнаганда дип үзен белдереп авыр сулап куядыр. Ул менә шул әниләрчә безгә якынлыгын аңлата торган иде. Аннан соң ул минем гримеркада күршедә генә булды. Менә шулай аралашадыр. Ул әйтәдер, икенде керде, укыдыңмы? Мин җавап бирәм, укыдым. Җавап бирмәсәм инде укымадым дигән сүз була. Ул керәдер инде, кояш ничә дә бата, беләсеңме син анда дип ишектән башын күрсәтә торган иде Наил апа. Менә шушындай якынлыгы белән ул һәрдаим безне генә түгел, гомумән яшьләрне һәм бигрәк тә инде Фәрит абый курсында укыган шәкертләрне озатып барды. Ана кайгырташанлыгы белән. Бергә уйнадык әни. Әйе, бергә менә монда басып торалар. Әни килде спектаклендә уйнаучылар һәм аны караучы. Әни килде спектаклендә инде ул бик борчыладыр. Аның өчен ул ниндидер менә зур җаваплы олы рольгә әзерләнгән кебек әзерләнәдер. Хәтта мин анда Альфредны акчастырый торган малайны уйныдырым. Анда менә шул сырарга кыймыйдыр. Инде кыюрак сыра дип Марсель абый кычкырадыр, инде кыюрак бул дип мин шул 50 сумны әнидән сырап алып чыгып китәдер. Аннан инде баш игәндә Наил апага чәчәкләр бирәләр, миңа 50 сум бирәләр. Мәбиңнән башка акча сорама дип шулай акча тоталар иде инде. Беләсезме, без дә бик бәхетле, чөнки безгә дә Наил апаның килгәне бар һәм ул тапшыруны хәтердә яңартыйк, аннар дәвам итәрбез. Үзем ана буларак миңа үземнең тормышымда гыйбрәт. Шуңа күрә менә ана балаларны шундый тәрбияләп, шундый үстерергә тиеш ана кеше. Кичкенәдән үк.
ничек үстерсә, ничек тәрбияләсә, бала да шундый була. Бала ананы кадерен белә. Менә минем улым, миңа бәлки ул башкаларга да гыйбрәттер, минем кадеремне белә. Димәк, мин ниндидер аның сыйфатларын, ысулында ниндидер бер тәрбия алгандыр инде ул. Шуның кадәр символик бит әлеге сүз ана, әйме? Беренчедән роль, икенчедән театр өчен ана. Һәм татар театр дөньясына иң зур бүләк ясаган, баш режиссерны бүләк иткән ана да безнең Наил апа. Ләкин менә Вена ханым искә төшерегез әле. Чынлап та менә Наил апа ул театрның әнисе генә түгел, ул безнең Фәрит Рафкатовичның әнисе, ләкин ул режиссерны менә ана буларак кына тудырган кеше түгел, ул аны аңа юл күрсәткән, юл биргән, аны менә Фәрит Гитсны 2 елдан соң теге юк бүтән укымыйм, ну авыр булды уку, чынлап та. Матди яктан да, бүтән яктан да. Китәм Гитстан, китәм режиссер булмыйм дигәндә, кире театрга кайтам, артист булам дигәндә, Наил апа шул кадәр нык торды, улым юк. Только менә Наил апаның менә тырышлыгы, аның менә шулай нык булуы белән Фәрит Гитсны тамамлады һәм менә хәзерге көнгә менә шундый зур дәрәҗәгә күтәрелгән безнең театрның баш режиссеры булып торган Фәрит Бикчентаев ул Наил апа аркасында шундый режиссер. Ул аны менә һәрбер спектаклен карап та ул аны менә шулай бик матур сүзләр әйтә. Ул аны гел менә Фәритне тургызган кеше, тоткан кеше менә шундый әни булып яшәде. Илһамландырган кешедер дә әле. Шулай. Хәер фатихасын биргән кеше. Бүтән яктан. Без Наил апага менә аның өчен дә рәхмәтлебез. Диплом спектаклендә Бичурада ул аны менә авыл каршыгы кебек Ул хәтта ул спектаклендә ул әсәрне ул сайлаган дип Наил апа сайлаган һәм ул Наил апага башка төрле ампула белән башка төрле планда күренергә мөмкинлек бирде, аны ачты. Менә булган вакытта без уйнаган шәҗәрә спектаклендәге менә шул Сәлимә образын биреп, лагерьларда утырып кайткан Наил апаны бөтенләй икенче яктан ачты менә Фәрит абый. Гаҗәеп искиткеч эш иде Наил апа. Актерлар белән артистлар алар яратмый, нинди рольне яратасыз, нинди рольне яратмыйсыз. Сезнең өчен бар рольләр дә кадерле, әмма алай да менә нинди темалар якын иде икән Наил апага, нәрсә өчен борчылып яшәде ул? Әсхат абый, күршедә булгансыз. Бергә күпме ел эшләдегез. Театр яшәсен иде, телебез булсын иде дип Наил апа гелшунар. Театр дип янып яшәде. Янып яшәде театр. Әгәр дә хилафлык килсә берәр, ул борчыладыр, ул нервысы чыгадыр. Әгәр дә пешмәгән бүтән театрлар белән спектакль алып килсә дә, ул менә аны белән утырып караган бар. Менә ул шул хәтле. Безнең чираттагы видеода моңа дәлил булыр. Карап узыйк әле. Мин театрдан башка бер кем түгел. Мине театр гына яшәртә. Мине кеше итеп театр гына әйтте. Минем язмышым театр белән бәйле. Мин бер үзем бер кем түгел. Минем бөтен язмышым шул театрның язмышы. Менә сез күзәтәсездер, бик күп хатын-кызлар театрда яшәгән ялгыз. Нишен? Чөнки алданып, театр тормышына алданып яшәдек. Безнең буын бигрәк тә. Нәрсәсе белән алдыгыз театр? Алданып ясалма тормыш белән. Шын барлык тормышка безнең көчебез җитмидер. Без читтән шулай тормыш барды. Параллель рәвештә. Аңа менә ничек улымны үстерергә көчем җитте. Менә аңа инде мин бүгенге көнгә кадәр язмышыма рәхмәтлемен. Һәр интервьюсында ул улын искә ала менә. Шуның катлык зур йөрәкле ана. Һәм беләсезме, ул Фәрит өчен генә түгел, ул менә соңгы вакытларда бирәктә яшь буын өчен бер дәваны шикелле иде. Ул бик күзәтүчән, игътибарлы, таләпчән, һәм шул ук вакытта ул бик нечкә күңелле дә. Ул бик юмарт иде, һәр кемгә премьерадан соң да бүләкләр бирә, күчтәнәчләр бирә. Ул кайгырта иде аларны һәм шушы яшь буын белән мактана иде ул. Безнең театрның киләчәге бар, алар шундый талантлар дип алар өчен куана белә иде. Тагын бер сорау мөмкин булса, менә Фәнис намаз турында искәртә дип әйтеп уздаймы? Дин белән нинди мөнәсәбәттә иде Наил апа? Наил апа аны мөнәсәбәтен әйтә алмыйбыз, ул ихластан ышанадыр, намазларны укыйдыр, әйтеп тора, митингел күрше бүлмәдә, мин бу бүлмәдә Менә бу очракта сорау туды безнең, мәрәсим белән бәйләйме? Соңгы 2 атнада бит инде аның теге хәле бераз сүрелә башлады, авырый башлады име. Соңгы көненә кадәр менә
көч хәле булган дәврдә имә менә 5 намазын калдырмыйча укыды. Бу сорау миндә генә түгел, күп кенә менә шуннан да тамашачыларда Сабула Шумәләсендә театрдан түгел мәчеткә куйдырды ул. Үзе үк әйтте. Үзенең васияте. Үзенең васияте. Алар тик үзенеке. Әнием үлгәннән соң диде, мин үземмә шаккаттым, мин дуга белмим икән диде. Менә шул әнием үлгәннән соң дип намазга басты ул. Ул һәр җомга иртә белән атна сайын барыбызын да кытлый иде, шундый шин ихластан дин юлына баскан һәм шул ук вакытта заман сулышын туеп яшәгән актриса. Дугалар кыла, менә үлгән бөтен мәрхүмнәр өчен дә дуга кылам дип инде Наиләпә җомга сайын бәрәскәгә мәчет төзергә булышты, садакаларын мул бирәдер, ул менә шин күңелдән Аллаһ Тәгаләнең шун бер якын кешеседер дип кабул итәм һәм шунлап та аны рәхмәт фәрештәләре кабул иткәндер. Чөнки менә соңгы көнендә миңа Люция ханым шалтыратып килеп укып китә алмассыңмы дигәч, мин аның янына килдем, Наиләпә инде урын өстендә ятадыр, ясин чыга башладым. Чыкканнан соң Юсуфка да әйтәм, Юсуф, ана гайда син дә укыйлым, әйтәм, китаптан укый аласың. Мин ул артта ятадыр, мин Наиләпәне күрмәдем. Юсуф укый башлады, ясинне карыйм Наиләпәнең йөзеннән. Менә монда күз яшьләре тулган, әкренәп кенә мендәргә таба ялтырау ис калдырып төшеп баралар. Димәк ул ишетеп, аның өчендә куанып яткан дигән хис калды миңа. Соңгы көненә, соңгы сулышына кадәр шундый кадердә улы, гаиләсе, килене һәм менә хезмәттәшләре, шәкертләре тарафыннан шундый тәрбия алып, шундый соңгы көнендә кадәр бик кадерле булды һәм менә шулай ничектер җиңел китте. Исламда шундый сүз бар бит. Бакыйлыкка хөрмәт белән күчсәң иде дигәне, менә бүген мәчетнең ишек алды тулы халык, ул чынлап та хөрмәт белән күчте, рухы шат булсын дибез инде. Укыйгына башладык, җеназа намазын. 10 көннән китте. Җеназа намазын укый башладык. Сиздегезме, кояш чыкты. И алдымда менә зур кар бөртекләре төшә. Мин үзем җеназа намазында укыйсым килә үзем. Кул белән. Кул белән карлар да тотасым килә. Әйтерсең дә Наиләпә шул әни килдедәге спектаклендәге ак яулыгын бөркәнгәндә, шул ак яулыгыннан безгә матур гына зур кар бөртекләре ява кебек иде. 83 яшькә кадәр тамашачы алдына чыгып үзе яраткан театрында эшли алу, ул инде бик зур бәхет. Ул актриса буларак та, ана буларак та гомумән бәхетле гомер кичерде, бәхетле иде. Һәм интервьюларында да ул моны ассызыклады. Бүгенге тапшыруыбыз Наилә Гәрәева рухына дуга булып ирешсен дигән теләктә калабыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Аның турында сәгатьләр буе сөйләшергә була, ләкин тапшыру тамам, бик зур рәхмәт килгәнегезгә. Сезгә дә рәхмәт искә алуыгызга.